Моннан 20 ел элек бик шидер, заманча киенгән, күзләре янып торган кычык сәхнәгә менә. Әлбәттә, һәрбер тамашачы аңа гашыйк була. Шул исәптән мин үзем дә һәм ул бүген Татарстанның атказанган артисты Сөмбел Билалова. Сәлам, Сөмбел, ихлас күңелдән котлыйбыз. Сәлам, Гөлүсә. Бик зур рәхмәт, шундый матур итеп тәкъдим иттең мине. Татарстанның атказанган артисты дигән исем синең тормышыңа ниндидер үзгәрешләр кертеме? Күптән түгел бер тапшыруда шулай әйттеләр дә. Менә Сөмбел, синең хәзер йөрүнең дә, манерың да үзгәргәндер инде. Юк, әйтә алай ук түгел инде, ләкин чыннан да мин ул исемне бик көттем. Ул минем өчен бик кыйммәтле. Барыбер ул безнең гади генә исем түгел. Шатлык хисе иң беренче, шатлык хисе, горурлык хисе. Әти-әнием өчен шатлык хисе. Һәм инде хәзер тагын да илһамланып эшлисе килә торгандыр, шулай бит. Ансы менә бар. Чыннан да бар. Сөмбел, менә сәхнә ул минем балачак хыялым дип әйтә аласыңмы? Әлбәттә, сәхнә чыннан да менә чынлап минем балачак хыялым. Мин 5 яшьтән бирле инде сәхнәдә, 5 яшьтән музыка мәктәбенә укырга киттем. Җырлый башладым, бии башладым. Әле актриса да буласың килгән? Ансы инде гомумән әле менә ансы бик теге тулысынча тормышка ашылып бетмәгән хыял әле ул. Бөтен мәктәптә укыган вакытта инде шу бөтен 10 елны инде мин сәхнә белән яшәдем, сәхнә турында хыялландым. Аллага шөкер, сәхнә белән тормышымда бәйле булып чыкты. Җырчымы, актрисамы, режиссермы, композитормы, әллә инде алып баручымы? Кайсы якынрак? Иң беренче чиратта мин әлбәттә җырчы. Син санап үткән калганнарын да бик яратып башкарам. Аеруча соңгы елларда алып бару өчен бик яратам. Актриса инде ул әлбәттә хыял. Аллага шөкер, хәзер без филармониядә куябыз төрле спектакльләр, анда инде мин үземне актриса булып та сынын дип әйтергә була инде, шулай бит. Мин бит инде эстрада бүлеген бетердем инде. Һәм мин үземне чынлап актер эстрады дип саныйм. Димәк, без анда җырлыйбыз да, биебез дә, уйныйбыз да. Менә шуңа күрә үземне чынлап менә шушы эстрада артисты дигән төшенчәгә мин керәм дип әйтә алам.